Birinchi taqdir bizda muftiy saylovlara alternativasiz bo'lsa, siz nechuk o'ylaysiz, nima sababli shulay? Ham nechuk be'ylaysiz buni saylovni? Мен уйлым, agarda уставка каршы, bu процедура каршы түгел, пленум аркасында инде булса танкыйтлар, башка карашлар, фикерләр юк, agarda шулай булса, ул мөмкин. Инде төп булган мәсьәлә уставка каршымы, я устав буенча барачак шул сайлаулар. Не себеп шулай килеп чыкты, сиз ничек уйлыйсыз моны, мөфтиликкә кандидатның көчле булуыннан не себеп? Мин уйлыйм, ул безнең дәүләтебездә умум булган хәл, чөнки дәүләт үзгәрә бара, төрле фикерләр, я төрле фикерләр күп кешеләр хәзерге вакытта кабул итми, инде күбрәк яраталар бер фикердә, бер уйлауда булуын. Шуңа күрә альтернативсызлык һәм президент тарафыннан бу кандидатны расланган, президент тарафыннан, Татарстан президент тарафыннан бу кандидатурага яхшы фикер, яхшы караш бар. Шуңа күрә альтернативсызлык булды. Инде башка алимлар бар, алар юк түгел Татарстанда, чөнки чит илдә дә, Татарстанда да, Ислам университетында белем алган яшь имамлар байтак булды соңгы вакытта. Аларны иштеп торабыз, аларны күрәбез телевидение аркасында, аларны иштәбез Facebook, башка чарада. Ләкин Камил хәзрәт Сәмиуллин яшь булса да, ләкин минемчә ул укыган алим, аның дәрәҗәсе зормы, юкмы, аны әйтә алмыйм. Ләкин китапка омтылу, китап белән шөгыльләнү, шул чараларны, дәгъватларны яңадан тыргызу, минемчә ул кызыклы хәл. Инде әлбәттә һәрбер яшь кешенең баштан тәҗрибәсе зур түгел. Ләкин Камил хәзрәт күп вакыт чит илгә барып, җумһуриятта булсын, Русиядә булсын, аралаша, дини нәзарәтләрнең раислары белән аралаша. Шуңа күрә киләсе вакытта аның тәҗрибәсе күбәячәк, тәҗрибәсе яхшы булачак. И мин уйлыйм, килә торган 4 ел, әгәр дә сайланса, тагын да файдалы күркәм эшләр, хезмәтләр алып барыр. Бездә без әйтәбез, урыгыланабыз, Татарның дини мирасы зур дип, бүген дә шул галимнәрнең берсенә багышланган тырыш була бит. Сез ничек уйлыйсыз, ничек бәялисез менә бу галимнәрнең эшчәнлеген, менә мәсәлән Россия уку йортларында менә шул ди һәм башкаларның хезмәтләре алар өйрәнеләме? Иң әввәл безнең алимларыбыз искиткеч хәлдә зур дәрәҗәгә күтәрделәр безнең мусульман фикерләребезне, ислам динебезне умум рәвешендә, чөнки араб илләрендә булган вакытта Пакистан булсын, Афганистан булсын, Иран булсын, хәтта Европа булсын, безнең алимларыбыз турында ишеткәннәр, аларның махтутатлар, китаплар, кул язмалары сакланган. Алар бездән дә яхшырак кайбер шул кул язмаларны беләләр, тараталар. Инде бу әлбәттә безнең кимчилегебез, безнең хатабыз 25 ел дәвамында шул безнең фикерләребезне, алимларыбызның мирасын күтәрү турында сүз алып бардык, ләкин минемчә күп хезмәтләр кыла алмадык. Инде бу нәрсәгә объектив һәм субъектив фикер бар. Объективны алсак, чөнки безнең алимларыбыз я араб телендә, я борынгы татар телендә, шундый усмани телендә кул язмаларны язганнар, үз китапларын яздылар. Мутәрҗимләр, тәрҗемә итүчеләр, алар бик аз. Әгәр дә шундый күркәм дәрәҗәсендә, югары рәвешендә кылына торган тәрҗемә булса, шундый тәрҗемә кылучылар
бездә Россиядә бик аз. Шуңа күрә күп китаплар бастыра алмадык. Икенче хәл, бастырган булсак иде, шул китапларны әлдә укырга кирәк. Чөнки элекке хәзрәтләр, Мәрҗани хәзрәтләре, Курсави хәзрәтләре булсын, алар акиятләр язмадылар. Бу тирән фикерле шундый китаплар. Калям булсын, фикъ мәсьәләләре булсын, иҗтимаи дини мәсьәләләр булсын, аларны уки торган ким уки ала. Мәдрәсәдә уки торган шәкертләр күбесе уки алмый. Җиңел булган, кыска булган китапларны уки алалар. Ләкин бу китапларны уки ала аспирантурада, я кандидат буларак, доктор буларак шундый алимнәр. Әлбәттә, алар файдаланалар, уки алалар, һәм дә укыганнан соң бу фикерләргә таянып, үзләренең дини булган хезмәтләрен алып барачаклар. Ләкин безнең алимларыбыз, алар космоста булганнар, дин буенча, алар киң фикерле, фәлсәфәне алсак, мәсәлән, Алимҗан Баруди, иң сөйгән мәддәләр аның фәлсәфә булган. Бүгенге көндә безнең яшьләребездән сорасак, сезнең нинди карашыгыз фәлсәфәгә? Айтырлар, алар һәммәсе кафирләр, имансызлар. Ибн Сина булсын, Ибн Руш булсын, башкалар булсын. Безнең алимларыбыз, Мәрҗани хәзрәтләре, Курсави хәзрәтләре, Баруди хәзрәтләре, аларны яратып, сөеп, аларны укыдылар, горурланып, тырыштылар тәрҗемә кылырга. Хәтта Риза хәзрәт Фәхреддиннең Ибн Рушка, Ибн Арабига, Ибн Таймиягә багышланган мәшһүр ирләр арасында шул сериясында бар аерым бер китап язылган. Ә безнең яшь шәкертләр, белемсез шәкертләр, әйтәләр, алар һәммәсе кафирләр, имансызлар. Ягъни дин әһелләр, зор дин әһелләр әйтәләр, алар безнең горурлык, мактана торган хәлләр, затлар, хәзрәтләр, шәкертләр, яшь шәкертләр әйтәләр, имансызлар. Шуңа күрә бу эволюционный шундый бер процесс булырга тиеш. Тиз вакытта аны кайтарып та, аңлап та булмый. Шуңа күрә ничек бара әйбәтрәк барсын. Әлбәттә, хәзерге вакытта без конкуренция күрәбез. Яхшы шундый конкуренция дин тарафында. Монда Мәскәү катнаша, Санкт-Петербург булсын, Казан булсын, Уфа булсын, хәтта Түркия булсын, башка илләрдә яши торган алимлар тырышалар үзләренең булган өлешне кертергә. Ничек булса тәрҗемә кылалар, тараталар китапларны. Күп китаплар хәзерге вакытта бастырылды араб илендә. Хәзерге вакытта араб илендә бастыралар, үзләре табалар, үзләре ничек булса аларны чыгаралар, тараталар. Без хәбәрсез яшибез Россиядә шул китап буенча. Аннары ят илгә барып, чит илгә барып хәбәр таба алабыз, хәбәр ишетәбез, шундый китап бастырылды икән. Менә мәгәрифкә килгәндә сез булган академист турында әйткән идегез, менә аның дәрәҗәсен күтәрергә кирәк дигән мәгънәдә. Сез нинди үзегезнең шикләнүләр бар дип әйтелмәй, шундай яки нинди теләкләрегез бар менә дәрәҗәсен күтәрү өчен? Анда укытырга яраклы укытучы укытырга мөмкин булган. Иң әввәл безнең диния идарә исеменнән муфти Шейх Равил Гайнуддин үзеннән дә күп шөкранәләр, рәхмәтләр белгертте Тимер Шариповичка һәм дә президент Татарстан Җумһуриятының президентына, чөнки дөрестән дә светский шундый хөкүмәт тарафыннан күп хезмәт алып бардылар, тырыштылар, биналарны салдылар, мәчетләрне төзәттеләр. Ягъни шул сиясәтчеләргә нинди булса шикаят кыла торган таләпләр башка юк. Үз тарафыннан тырышлыгын, батырлыгын, гайрәтен алар тулысынча күрсәттеләр. Хәтта без алардан мисал алырга тиеш, ничек алар үзләренең яшь вакытта түгел, картта әйтергә булмый, ләкин тырышып, милләт өчен, дин өчен тырышалар үзләренең өлешләрен кертергә. Ләкин имамларыбыз арасында, алимларыбыз арасында тулысынча аңлашылу юк. Ничек аңлыйбыз академия? Нәрсә ул академия? Равил хәзрәт үзенең чыгышында әйтте, дәүләт президенты Владимир Путин Мәскәү җәми мәчетебезне ачкан вакытта әйтте,
Шул урында без әзерләчәкбез Россиядәге алимларыбызны, ислам алимларыбызны. Муфти хәзрәт Равил Гайнуддин әйтте, әйдәгез президентны яклыйк, президент әйткән сүзләрне тыңлыйк, аның бите кызыл булмасын, ятка калдырмыйк, үзебездән никадәр булган көчебезне, акылыбызны бу проектка куйык. Бу Равил хәзрәтебезнең сүзләре. Инде үзебез арабызда сөйләшкән вакытта, аңлаган вакытта, нинди кемне укытабыз? Укытсак бакалавриат булса, ягъни ул Казанда 2 булган Казан Ислам университетына һәм Россия Ислам институтына бер шундый конкурент булачак. 2 бар инде, 2 бар. Тагында 3-нче була. Ягъни бакалавр анда укытырга тиеш түгел. Магистратура, аспирантура, әгәр дә монда магистратура, аспирантура булса, а Россия Исламский институтында ни нәрсә булачак? Анда да магистрлар, аспирантлар булырга тиеш. Чөнки шул тәгълим, укыту, бөтен процесс ул йомгак булырга тиеш. Йомгак ничек? Бакалавриат, магистратура, аспирантура, аннары кандидатлар, докторлар. Ул һәммәсе институт нигезендә эшләнә торган әйбер. Чөнки минемчә академиядә эшли торган, хезмәтне кыла торган шәхесләр, алар академиклар үзләре. Академиклар, докторлар, профессорлар, кем ни шәкертләрне әзерләү урынына түгел, шәкертләрне әзерләү бармый. Ләкин бөтен хәлләрне, хәл-әхвалләрне, фикерләрне, төрле тенденцияларны, аларны фикер итү, аларны хәл итү. Ничек безнең Россия мусульманнар, дөнья мусульманнар, христианлар арасында динсезлектә яши торган кешеләр арасында ничек яшәргә? Вот шундый китаплар бастыру, кулъязмаларны саклау, аларны тәрҗемә итү, ни булса интернет проектлар итү. Минемчә ул яхшы. Кирәкле фикерләр. А магистрларны, аспирантларны анда үстерү, укыту, минемчә ул тагын да конкуренция булачак Россия Ислам институтына. Анда да яхшы тулы булмый. Төпле булмый. Монда да төпле булмый. Чөнки шәкертләребез, меңләгән шәкертләребез түгел. Магистратурага керәчәк кешеләр, алар бик аз. Алар арасыннан безгә табарга иң көчлеләрне, иң акыллыларны табарга кирәк. Кем дәвам итә укуларны. Магистратурага, аспирантурага ни өчен баралар? Армиягә, аскәргә бармау сәбәбеннән түгел, ләкин әгәр дә адам баласы китте магистратурага, аспирантурага, ягъни ул уйлый, үзенең тормышын булган фән белән бәйләнү. Я доктор булыр, я кандидат булыр. Доктор кандидат булса, аның бер шундый мавзуа булырга тиеш, мәсьәлә булырга тиеш, уланы чишә торган, уйлый торган шул форма. Башкача мин аңламыйм, нәрсә ул булачак. Ләкин президент тарафыннан, Минтимер Шарипович тарафыннан бик күркәм, хәйрле хезмәт, фикер, ләкин аны тутырырга, шундый осмысленный эш кылырга, ул бик кыен минемчә. ТНВ ждет. ТНВ ждет. Уже 3 раза заглядывали. Бер сорау тагын бирәсе килгән, менә сезнең хиҗаб мәҗбүри түгел дигән сүзләрегезне төрлечә кабул ителде. Сез ничек менә моны бәялисез? Бу очракта, бу Озерка очрагында. Мин тагын да кабул кайтарам. Ислам шариатында умум рәвешендә безнең алимларыбыз әйтәләр, ул хатын-кызларга фарыз хиҗабны кию. Инде кайбер фикерләр, мин әйтем, кайбер фикерләр бар, муфакирлар, алар арасыннан Муса Джарулла Бигиев әйтә, "Аль-хиҗаб лайса мин ад-дин". Хиҗаб дингә бәйләнгән әйбер түгел. Бу Муса Джарулланың шундый фикере. Ягъни ул араб халкының, я Хорасанда, Маверанахрда фарсиларның булган адәтләре ислам диненә күчеп, ислам диненең бер йыла бер шундый шариат хөкеме шикелле булды. Ләкин диннән түгел, Муса Джарулла Бигиев әйтте.
Шуңа күрә безнең дә мәдрәсәләрдә, дини мәдрәсәләрдә, хәтта ислам тарихында беренче булган казия Мухлиса Буби хиджаб урынына бер калфакны кия торган иде. Риза хәзрәт, башка имамлар каршы сүзләр, тәнкыйть сүзләр әйткәннәре юк, бәлки әйтүчеләр дә булды да, ләкин аларның фикерләре буенча ул дингә сыя торган хәл. Инде светский мәктәпләрендә әлбәттә кешене мәҗбурлап киемнәрегезне салыгыз, хиджабларыгызны салыгыз, ул яхшы түгел, дөрес түгел. Адам баласының, мусульманнарның, башка диндә яши торган кешеләрнең булырга тиеш хуррият, ничек тели, үзләренең теләгенә карата, фикерләренә карата, гадәтләренә карата, диненә карата. Әгәр дә аның дине буенча, фикере буенча шулай кирәк кешеләргә, динебез конституция буенча анарга шундый рөхсәт бирә. Ләкин әгәр дә мин хиджаб киям, мин яхшы мусульман, син хиджаб кимисең, син начар мусульман, түгел, шундый фитнәләр булмаслык өчен безне аларны уйларга тиеш менчә. Сез әйткән идегез менә моны төзүчеләрнең бер чыгышында авыл джентльменнары дип ни сәбәпле шулай дип. Мин шулай дәвам итәм. Бу фикерләрне, сүзләрне муфти Шейх Равил Гайнуддин әйтте. Талгат хәзрәт Таҗуддин Казанда булган вакытта тагында катрак әйтте. Джиннәр не дип әйтәләрне. Мин джентльмен әйттем, ул әйтте, джиннәр монда катнаштылар, бутадылар. Әлбәттә, тагында муфтиләрне федераль рәвешендә муфтиләрне ачу ул зор бәла ва каза. Начар хәл. Чөнки инде шундый регионларда булган муфтиятлар алар дәвам ителә, әлбәттә без аңлыйбыз. Ләкин безнең Россиядә 25 ел дәвамында 3 муфти дөньяга килде. Ул булсын Уфада, Мәскәүдә һәм Кавказда. Тагында хәзер бу сундукны ача торган булсак, 4нче муфти. Кем ул бу муфтине төзеде, дөньяга барлыкка китерде? Авыл Эч мәхәллә. Чувашстанның авыл Эч мәхәлләсе. И тагы бер мәхәллә, шул ук мәхәллә Мәскәүдә, бер авыл мәхәлләсе, и 2 мәхәллә Сибириядә. Шулай ук Эч мәхәллә хәзер Түбән Новгородтан алык, бер мәхәлләне Мәскәүдән, и тагы бер 2 Санкт-Петербург, тагы бер муфтиятны, всероссийский муфтиятны ачык. Әгәр дә шулай дәвам итсәк, үзебезнең бердәмлегебезне, безнең милләтебезне, ислам бөтен гадәтләребезне юкка чыгарабыз. Инде тагында күп әйтәм, без теге китап рекордов Гиннеса китабына инде заявка бирергә мөмкинчелегебез бар. Чөнки Россиядән күбрәк муфтилар юк дөнья йөзендә, 100дән артык безнең муфтилар бар. Ахыр заман. Әлбәттә ул ахыр заман. Чөнки әгәр дә шул катлы муфтилар күп булды, барлыкка килде, я Алладан куркмыйлар, я динне белмиләр, я муфти икән, әгәр дә муфти дип үзеңне атадың, кыямәт көнендә җавап бирергә син тиеш буласың. Әгәр дә син муфти дәрәҗәсендә, муфти дигән айбуруйлы, шундый зор дәрәҗәле сүзне, аның мәгънәсен беләсең икән, син Аллаһ каршында җавап бирергә тиеш. Чөнки муфти фәтва бирүче. Есть муфти. Бездә шул хәтле профессорлар да юк татарлар арасында, а муфтилар бар. Җума намазлары татарча булуы нидә булса каршылык тудырмыймы, мәсәлән, мәҗбүри булуы? Мин һаман каршы мәҗбүри булуына. Төрле сорауга. Татар теле, башка сораулар, хиджаб мәсьәләсе, нинди генә мәсьәлә булмасын, мәҗбүр рәвешендә кылына торган әйбер башка бер хәлне тудыра. Сез мәҗбүр итәсез татар телендә вазны укытырга, ягъни көтегез, башка бер фикер, башка бер хәл булачак. Чөнки хәзерге вакытта мин аңлыйм, татар телен сакларга кирәк, таратырга кирәк, вазлар сөйләргә кирәк, ләкин альтернатива булсын. Шәһәр зор, мәчетләребез монда Казанда күп. Булсын берничә мәчетләр калсын, кем бар шундый бәлки кешеләр, алар татар үзләрен айтсалар да, хәл итсәләр дә, хисләре булса да, ләкин принципиальный шундый тараф, принципиальный бар шундый аларның позиция, татар телендә ваазлар ишетергә теләмим, бармим, аңлап җитсәм дә, минемчә урысча сөйләгез. Бәлки шундый кеше бар. Минемчә кешегә альтернатива булырга, плюрализм булырга тиеш. Кем тели сайласын барсын,
татар мәчетен татарча укыта торган вазларны укыта торган мәчеткә, бар урыс телендә, бар булсын араб телендә. Ислам дәүләтләренә йөргән вакытта, Европа дәүләтләренә барган вакытта бу хәлләрне күрәбез. Düşünüyorlar, millet dinini saklayan, din milleti saklayan, hazır millet din milleti saklayan ama dilini saklayan ama din. Min uylum bu şunday fikirler din saklı Allah ya millet saklı Allah. Saklı Allah Allah harбамыз. Kur'an'da un açıktan açık aytılgan. Şuna göre şunday Ruslar da var. Bir katı dinimizni saklıyorlar. İslam dininde принципиальный, şunday tiren, мәгънәле, bütün 5 vakit namaz, başka yıllarını, başka adetlerini tulısınca alıp baralar. Бар татарлар, татарча сөйли, bütün adetlerini bile, перемечни икәнлеген bile, татарчылык бар аныкы, İslam деген нәрсә, hiçbir нәрсәсе yok. Шуңа күрә шулай да әйтергә булмый, булай да әйтергә булмый. Раббым Алла әгәр дә hidaят бирә адам баласына, ул аны саклый. İslam dinində, ya ruhi dinində, ya millət tarafından, ул барсында Алланың кулында. Ләкин без хезмәт кылырга тиеш, үзебезнең хезмәтләребезне профессионал буларак, әгәр дә син тел укытучы, матур итеп телне укытырга тиеш, әгәр дә син дин әһле, син үзенең хутбәләрне, ваазларны, никахларны, дәресләрне матур итеп әйбәт рәвешендә алып барырга тиеш. Һәрбер кеше үз эшләрен матур итеп, тулысынча, камил рәвешендә кылса, алып барса, ул güzel, яхшы булачак. Ахыры яхшы була. Әлегенә сорау, федераль күләмдәге канал ачырга, менә Мөселман дигән канал тапшыру бар иде бит инде. Менә бу тапшыруның менә сез ябылуына ничек карыйсыз, андый тапшыру кирәкме? Әлбәттә без бу мәсьәләне берничә мәртәбә күтәрдек. Ике президент алдында әлбәттә федераль канал кирәк, ләкин бүгенге секендә 15 минутлык, 20 минутлык бара торган Мөселман дигән программа ябылды. Канал турысында уйларга, сүләргә була, ләкин 20 минутлык программабызны яптырдык. Булды. Ни сүләргә тагы? Нинди хыяллар сүләргә?